Просто Хамид. Тема какая? 55. На базе воскресной школы по воскресеньям здесь татарский язык изучаем. Так что приходите, приезжайте. Кушкилигиз. Зульфия Ахмадеева директор. Она же и преподает. Роза Баратова. По воскресенью якшамбы күніне келіп оралашырға була. Чай ішіп, сөйлешіп, кім нәрсені біле үйретірге. Онда бит үйретмейбіз біз именно сазов. Кім сөйлешіп үйренірге, кім орысша сөйлешкен, татарша оғыр сөйлешірге. Біздің арада, оказывается, Сухофеевка Гулян Кульненке с золотой медалью единственная, которая закончила. Гордость, можно сказать. Да, кишелер курнага дейш бит анда кишелерни. Да, и больше Сулян Куля никто с золотой медалью не закончил. Мин Зульфия Сағит қызы болам Ахмадиева. Мен енді Омск шәһәрендә Умырзаяға йөрим һәм туган тел мәктәбендә директор дип исәпләнәм һәм краеведениене укытам. Татар телен безнең былтыргы елны укыткан иде Баратова Роза Чигангир кызы. Безнең максатыбыз татарларга татар телен өйрәтү, сөйләшеп өйрәтү, яздырып өйрәтү һәм аралашырга тырыштыру. Ну, тагын нәрсә сөйләргә була. Чакырабыз менә безнең татар теле мәктәбебезгә, туган теле мәктәбебезгә. Без дуслык йортында эшлибез, 24-нче кабинет һәм якшәмбе көнне сәгать 12-дән дәресләребез башлана. 2 дәрес үткәрәбез татар телен һәм краеведениене. Газиз Мөхәммәтшин хикәясеннән 155 сүздән торган диктант. Безгә Россиягә чит илләргә җиңелрәк нәйләрне җибәргәннәр, текстларны җибәргәннәр, ә инде Башкортстан, Татарстанда авыр текстлары. Газиз Мөхәммәтшин ул Актаныш районыннан, Татарстаннан, Актаныш районыннан Төмән өлкәсендә авылда укытучы булып эшләгән. Шуннан соң Татарстанга барып, Казанда педагогический институтның филология факультетын бетергән. Башладык. Саумысыз, акышлар. Тагын язмагыз, укып чыгыз. Тагын бер ел үтте. Май урталарында без тагын авылга ялга кайттык. Май урталарында без тагын авылга ялга кайттык. Май урталарында без тагын авылга ялга кайттык. Да. Уранга. Уранга. Көн буе өчәүләп урманда йөрдек. Көн буе өчәүләп урманда йөрдек. Бу моңлы һәм матур тавыш
түгәрәк алан өстеннән тагын яңгырап китте. Укулар. Аның өчен где-то февраль айларында, наверное, үткәрербез. Фагыйлә ханым бергәләп үткәрсәк бик яхшы булыр иде, халык күбрәк килер иде. Шигырьләр хәзерләгез, кем нинди шигырь белә, хикәяләр можно, бик югары дәрәҗәдә үткәрик дип уйлыйм. Җырлары бар, может җырлар. Ну, февраль айына туры килер дип уйлыйм. Ondan соң Мустай Кәримнең несе фильмы чыккан. Мустай Кәримгә багышланган. Һәм аның Сестренка дигән аның хикәясе буенча Сестренка дигән тоже фильм чыккан. Аны караса тоже бик яхшы булыр иде. Якшәмбе сәгать 2-дә, по-моему, культура каналында ул була. Ну, нидә дә булырга тиеш. Кинотеатрда да куярга тиешләр. Аны карап барырсыз. Бик яхшы кинофильм. Рәхмәт, мине